Тылсымлы хәрефләр белән сез таныш булыгыз. Ü, M, J, Ü, H. 6 хәреф. Ağaçны яфрак бизәсә, кешене хезмәт бизи. Бу мәкаль эш сөючәнлекнең кадерен белергә өйрәтә. Кешене чалбары түгел, ә хезмәте бизи. Ялкаулык начар бизәк. Ялкауларны беркем дә яратмый. Эш сөючән кешене һәрвакыт хөрмәт итәләр һәм аның белән горурланалар. 6 хәреф.